Hayırlı kиш. Ах, сен дума, эшләгән эшең бума. Новые люди партиясы Дәүләт думасына май айында ялларны бересеннән 9-на кадәр тоташ куярга, яңа елларны, яңа ел ялларын кыскартырга тәкъдим итте. Зарыгып бакча эшләре һәм ит кыздыру чорын көткән халыкка шул җитә калды. Бер яктан ел дәвамындагы эш көннәре үзгәрми, димәк икътисадка зыян килмәячәк. Жылы май айында гыйнвардан айырмалы буларак барыр җирдә эшләр эштә күбрәк кебек. Әмма барыбыз да яләшкән яшәү рәвешен үзгәртү кыйммәткәрәк төшми микән? Студиябыз кунаклары белән шул хакта фикер алышабыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Әнис абый, сездән башлыйк әле. Сез ничегрәк кабул иттегез әлеге яңалыкны? Ял итәбезме бергәләшеп, авылга кайтабызмы? Хәерле кич. Менә мин бу сорауга күбрәк карыйм югары уку йорты укытучысы буларак. Беренчедән, аның январдагы яллары да 9 көн. Аның хәле кирәкмидер. Чөнки ул сессия вакытына эләгә һәм бөтен сессияны без 3-нә башлаган идек. Хәзер 9-нан башлар. Ул кыскарта. Студентларга әзрәк вакыт калыр. Хәзер инде менә аны күчермәкче булалар май аена. Әйбәт кебек. Чөнки студентлар Алла кайта, рәхәтләнеп яйтар дип уйлыйбыз инде без үзебезчә. Ләкин менә шушы май 1 май 9 май алды уртасындагы яллар, алар эләгә уку елының ахырына диярлек. Ягъни мәсәлән, әгәр дә студентларны уку елы ахырында нәкъ укый башлар дип уйлыйбыз икән, бу аларны уку башлау вакытына кумача алды. Һәм без ничек булса да инде хәзер менә шушы сессия кадәр булган вакытта 9-нан ахырына хәтле, ягъни июнь башына хәтле булган материалны үтеп бетергә тырышачакбыз. Беренчедән, икенчедән, безнең балалар билгеле алар шатланачаклар инде. Мин дә шатланып аларында булсам, алар инде беренчедә кайтып китәләр дә 9-нда гына киләләр. Алар күбрәк эшләр микән авылда бу вакытта? Белмим. Чөнки алар башта кайткач эшләрләр индеме? Ләкин соңында анда эшләп биткәннән соң алар ни эшләрләр микән? Укыйлармы? Программаны укыйлармы? Шикләнәм яңар алар укыйлар. Яхшысын уйлыйгар укыйлар дип. Бик өметлеш безнең яшьләр. Өметле, ләкин күпкә китсә, менә майлыкка туйдыра дигән нәрсә бар. Инде 1-нән 9-на хәтле күпкә китә ул һәм туйдыра башлый. Аларның үзләренең беренчедән тояшаклар, беренчедән, икенчедән күпме кадерле вакыт юкка чыгачак. Тагын бер нәрсә, 9-нчы май җәмәгать, ул безнең изе көнебез. Шулаймы? Менә шушы изе көн алдыннан без гадәттә үзебезнең студентларыбызны җыеп үткәрә төрле чаралар. Хәзер нишлибез? Алар әллә кайда була? Әллә кайда була? Аларны тагын җыябызмы? Ник җыябыз? Аларча ник аларны кайта җибәрдек без? Шуңа күрә тәрбия яктан да менә бу озын ялларның бернинди дә файдасы юк дип саныйм. Элекчә 1 май әйтергә, аннан алар киләләр укырга, укыйлар, чаралар үткәрәбез һәм 9 майга тагын яңа баштан гаиләләрне кайтып китәр. Менә шу үзебезнең изге бәйрәм үткәрергә. Иң әвәт шул иде. Сезнең аргумент аңлашыла. Әнис абый, бер ягы белән килешеп бетмәсәк тә, студентның ике кулына бериш, укыйма, ничек итеп укый, авылга кайтып өйрәнәмә, килеп өйрәнәмә, сессиясын бирәмә юк, моның проблемасы, ләкин тәрбияви яктан чыннан да шулай. Ләкин гомумән ял күрмәгән өлкәгә барылсак, менә шулай икән чамаланып тораның. Авыл җирлекләренә килсәк, авыл тирәсенә, авыл хуҗалыгына килсәк, бу яллар аларга гомумән йогынтысы бармы аның? Сезнең эшкә берәр төрле файдасы булыр микән, әллә зыяны күбрәк булыр микән? Мин гомумән авыл кешесе буларак, ялларның озынлыгы түгел, аны ничек нәрсә белән тутыруың, ничек куллануың мөһимрәк дип уйлыйм. Һәм инде менә сайлау мөмкинлеге булса, кышкы яллар озынмы, язгы яллар озынрак булсынмы дип, әлбәттә инде авыл кешесе буларак язгы ялларның озынрак булуын теләп калыр идем. Чөнки бүгенге көндә авыл җирендә эшнең кызган чагы, һәм инде шул ук студентлар безгә кайтып булышсалар да, без бер дә каршы килмибез. Бакча эшләре башлана, быел Аллага шөкер, көндәр җылы, иртә башлана торган вакыт. Без ул озын ялларны нәрсә белән тутырырга белер идек авылда. Авыл халкына гомумән ул май аенда бармы ул ял, юкмы, ул кадәр өстәмә көч Казаннан ялга дип кайтса әйбәт, үзләренә аның аермасы юк. Үзләренә инде аермасы юк дип, менә мәсәлән, эшләгән кеше өчен бит инде бакчага кич эштән соң кайткач чыгасың, яллар озын булганда рәхәтләнеп җәелеп китеп эшлисең инде ул бакчада. Бәлкем безгә дә шул озын ялларның берничә көнендә ял итергә дә калыр. Авыл җирендә дә хәзер каядыр барып ял итергә мөмкинлекләр күп. Шуңа күрә мин язгы яллар өчен.
Аның кышкысында, язгысында 10 көн итеп булмый микәнсең? Алла кызасын син менә. Булмаса бер дә юк инде. Китсәң китәсең инде малай. Икесен дә кыскарта кирәк 2 тапкырга. Бигрәк ял итәргә яратмыйсың, Әнис абый. Менә безнең тагын бер уку йортыннан вәкилебез бар. Сездә ял яклы түгелме? Yok, min yal yaklı. Bizning o'quv yurtida studentlar endi dekabr oxirida sessiyalarni tamomlab, yaxshi o'qigan studentlar uylaridan qaytib ketadi, ham yol etadi. Bir momenti bor bu masalaning, men o'zimda oilali kishi bo'larak bu yollarni, mana masalan 10-yanvarga qadar uzun borgan yollarni biraz oldinroq boshlar edim. 30-31 dekabrda deputatlar bu ne bilan da chiqqanlar edi. Bunda ideya bilan de, lekin alarını xuplamadılar kızganışqa qarşı, çünki biz 30 yarım bu yıl bizning shinbaga, yakshanbaga to'g'ri keldi. Ham bu yıl da ul to'g'ri kelashak. Kelashakda mana ul dushanba, seshanba sen 31 ishlaysiz de, uyga qaytib salatlar әзерлисең. Anlar mana ul yangi yil yog'indan da qararga kerak. Bu yangi yillarni birazgina mana bu yoqqa bursak deb aytayman, deymi? Ham may oyindagılarni uzun aytsak, shab bo'lar edi bit. Studentlarga kelganda o'qiy turgan studentlar shundan da o'qiy. Ana bizga Covid vaqti ko'rsatdi, distant vaqtida da alar bik yaxshi bilim oldilar, o'qidilar, tirishgan tobar. Shab bo'lar edi mikan, shab bo'lmas edi mikan, kishiga nishik ta'sir etdi shunday uzun yo'llar. Менә коллегаларны менә тыңлап инде, мин психолог буларак әйтә алам. Монда нейтраль позиция алам инде монда, чөнки яхшы ягы да бар аның. Менә әйткәнчә, озак ял итү ул инде безгә әйбәт тәэсир итә диярсең бер караганда. Чөнки без хәл алабыз, менә күп иттереп эшләгән бу режимда менә көн сайын эшләп арыла инде. Менә яхшы иде, яхшы булыр иде шулай күп ял итәргә. Әмәләкин монда колхоз күргән кеше шикелле. Әмәләкин монда башка проблемалар чыга инде. Конфликтлар күбәя. Кеше бер-берсе белән бик күп вакыт үткәрә. Менә гаиләле кешеләр инде монда, балалар булган кешеләр, менә гаиләләр, алар инде монда бик күп проблем күрә. Чөнки күп вакыт бер-берсе белән үткәрәләр. Шуңа күрә монда инде конфликт була. Аннан соң разводлар күбәя диергә була. Шунда статистика бар шуннан да. Итеп туймыйсызмы, җаннарым? Күпне әйтергә була. Без Әнис абый белән якынча бер булган кешесе буларак, мин аның яклы. Бу очракта җәмәгать игътибар иткән булсагыз, менә хатын-кызлар бер-бердә күбрәк ял ягын карыйлар, ни өчендер? Хуҗалык эшләре, көнкүреш эшләрен җайга салу, ял итү. Ие бездә дә эш бетми бит, безнең өйдә дә мәшәкатьләр күп, аларда эшләргә кирәк. Сезнеке генә булды. Сез генә эштән өйгә кайтасыз да ял итәсез. Без эштән өйгә кайтабыз да эшлибез. Гомумиләштереп сөйләмәгез, пожалуйста. Әле ярый өйләнешмәгән без заманында. Айдар. Бөтен өмет сездә. Беләсезме ничегрәк? Мин урталыкны сайладым. Ни өчен? Чөнки әлбәттә бу идея гына 9 көн итүме, итмәүме. Ләкин менә бу яңа ел каникулларында менә 5 көн ял итсәк, мәсәлән, май яки киресенчә, яңа елда 4 көн, май аенда мәсәлән 5 көн булса, андый мөмкинлек бар. Бу беренчедән, икенчедән менә бу табиблар белән һәрвакыт эшләгәннән, шушы тармакта эшләгәч, мәсәлән, табиблар өчен, укытучылар өчен ял булса, бәлки алар укытмасалар, табиблар өчен беркайчан да ял юк. Алар барыбер дежурить итә, шул ук ашыгыч ярдәм күрсәтә, шул ук операцияларын башкара. Хәтта кай вакыт бу планлы рәвештә башкарыла торган операцияларында кичектереп торырга мөмкин түгел. Шуңа күрә аны да башкарырга тиеш булалар. Шуңа күрә менә бу тармакларны аерып карасак, кемгәдер ул әйбәт. Ләкин 2 ай ял бирсәң дә кешегә барыбер аз булачак. Һәм инде бу мәсәлән 28 көн ял итәсең, отпуск дәвам итә, аннан беренче эш көне нинди була? Бөтенләй бер нәрсә эшләп булмый. Бер атнага сузыла менә шушы эш режимына керү. Шуңа күрә, мәсәлән, шул сәламәтлек саклау учреждениеләрендә, шул стационарларда әлбәттә монда мөмкинлек юк. Анда ял итү бөтенләй мөмкин түгел. Шуңа күрә менә бу май аенда күбрәк булсын, кышкыны азрак булсын, ул бер дә дөрес түгел, минемчә, чөнки 5 көн май аенда мәсәлән шул велосипедта йөрергә була. Бакчада үзеңне битермичә эшләргә кирәк, чөнки гадәттә 10 майда нинди пациентлар килә? Ул умыртка баганасы проблемалары, ул
билгеле бер позициядә эшләп, бәрәңге утырту яки башка эш башкару, җир белән бәйле булган эшләр, бу инде травматологларга әлбәттә арту. Һәр елны шул ук бер мәсьәлә. Шул ук вакытта Мәсәлән, яңа ел бәйрәмнәрен карасак, монда инде токсикологларның эше күбәя. Монда инде агуланулар. Мәсәлән, 10 көн ял итәбез икән, шул гыйнвар бәйрәмнәрендә, димәк, монда агулану бик күп агулану һәм психолог нәрсә әйтер, бу теге психологик үзгәрешләр дә булырга мөмкин. Әгәр дә инде кеше менә шушы ишү, ял итү, акча туздыру һәм башкалар. Бу инде менә авыруларның нинди дәрәҗәдә булуы турында әйтәм. Җәмәгать, мин бил авыртуының нәрсә икәнен белгән кеше буларак әйтә алам, баш авыртса әйбәтрәк инде булай дип. Шунлап әйткәндә. Айдар әфәнде, кыскача гына әйтеп булсак, гомумән алганда, ничә көн ял кирәк соң ул организм кире үз режимына, үз сафка кайтсын. Менә теге галимнәр күптәннән инде билгеле шундый факт бар. 21 көн дәвамында гадәт формулаша, русча әйткәндә гадәт. Мәсәлән, әгәр дә син физик күнегүләр белән шөгыльләнергә телисең икән, яки тешеңне дөрес итеп чистартырга телисең икән, өйрәнергә телисең икән, яңа мәсәлән, теге электр теш чистартуына 21 көн, 2 көнгә тәүлеккә 2 тапкыр син чистартырга тиешсең. Шуңа күрә 28 көн отпуск яки 21 көн санаторийда булу, ул юкка гына түгел. Кемдер ала 2 атна ял яки 7 көн ял. Бу процесс ял түгел. 21 көн, чөнки бер атна син кирип китәсең. Тагын бер атна кирәк чыгып китәр өчен эшкә. Шуңа күрә 21 көн, 28 көн. Бу гадәт формулашу өчен. Аңлашылды, җәмәгать. Уңай һәм тискәре, ялның уңай һәм тискәре якларын без рекламадан соң белербез. Хәерле кич, Таян нуктасы студиясында туры эфирда май айында булачак ялларны озонайту турында әңгәмәбезне дәвам итәбез. Дәүләт Думасына Новые люди дигән партия керткән тәкъдим бу, көтмәгәндә, ләкин халык бик борчыла дип әйтәсе килә. Монда әйтеп узганнар иде инде, 1-ннән 9-на кадәр ялны куйдылар ди. Беренчедән аның файдасы шуның кадәр генә, бигрәк тә мәгариф өлкәсенә студентларның сессия вакыты. Икенчедән, Айдар әфәнде әйтеп узганча, ял итәр өчен организм ничектер инде кире үз режимына инде шундый тулы көчләрен кайтарсын өчен 21-28 көн ял кирәк дип әйтте. Шуңа күрә отпуск дигән. Шуңа күрә отпускта шулай итеп бирелә дип әйтик инде. Димәк, монда 10 көн күбрәк ял итәбез дигән әйбер, ул инде котыртып кына калырга мөмкин. Алина, сезнең психолог буларак бер үстәмәгез бар иде кебек. Менә алдан әйткән Айдар белән фикер шул режим турында инде менә кыенлык икенче ягы узак ял иткәннән соң режимга керү бик кыен була. Шуңа күрә монда режимны соблюдать итәргә кирәк дигән фикер бар иде миндә. И ялдан соң, күп ялдан соң инде монда режим выстраивать постепенно киреп китәргә эшкә. И распределять, дөрес әйткән, ничек менә Айдар әйтегез шуны бик әйбәт фикер иде ул. Эшкә барасың, вакытында эшне тәмамларга кирәк, вакытында эшне башларга кирәк. Һәм эш көн дәвамында эшне дөрес итеп формалаштырырга кирәк. Нагрузка дип әйтәбез инде, шулай бит. Кич белән кичке 10-да йокларга ятырга кирәк. Шулай әйтсәң, ял итәсе дә булмый. Шуннан соң кирәк түгел ул яллар. Юк, инде алай булмый. Мәсәлән, ничек булмасын, була. Математика уйлыйм да, бер теореманы. Мин башны теге үз ташымда туктатасыз да, теорема тәмамлана. Әгәр дә миңа кирип китәм авып, мин аны төнне дә көндез дә шәйсәм, 60 көн шәйсәм мин аны. Кайсы вакытта шәйсәм. Бу яу дигән сүз, ул ял итә белмисез дигән сүз. Ял итә белмисез. Фанаты. Мин эш фанатига дип әйтәбез. Менә туризм ягыннан карасак, бу бик яхшы форсат. Мәсәлән, каядыр чыгып китергә, мәсәлән, Россия буенча, я булмаса үзебезгә дә бик күп туристлар килә. Менә сезнең глэмпингыгыз бар, бик шундый модный сүз ул хәзер глэмпинг. Яраталар, яшьләр дә ял итергә шунда. Сезгә файдасы бармы бу 10 көнлек ялның? Хәерле кичләр. Минем өчен инде мондый озын ял көннәре бик яхшы мөмкинлек дип уйлыйм. Чөнки күп кеше авылларга, бакчаларга кайтып китәләр. Хәзер бит инде бакча чәчү вакыты тотынды. Шуңа да карамастан шәһәр кешесенең андый мөмкинлеге юк бит. Аларның да бит инде саф һавага чыгып, табигать белән берләшеп, утлар яндырып, итләр кыздырасылары килә. Шулай бит. Мондый кешеләр өчен инде бик уңайлы, хәләл резорт сыман, глэмпинглар, ял йортлары бик яхшы мөмкинлек дип уйлыйм.
Чөнки хәзерге дөньяда теләсә кайсы җирдә ут яндырып, урман уртасында учак яндырырга ярамый. Табигатьне саклау максатыннан әйбит. Шул сәбәптән безнең территорияда махсус гриль зоналары бар, оештырылган, кухня зоналары оештырылган. Кеше киләме соң? Әйе, без Юк, үзләре генә утыралар. Кеше киләме? Юк, саулаша. Кеше күп киләме? Ничегрәк менә? Бәлки урыннарда юктыр әле. узган 2 ел статистикасы буенча әйтеп китә алам, ял көннәрендә инде безнең глэмпингта гадәттә 100% йөкләү бара. Вафитегез, Әнис абый белән безнең буын өчен аңлатып устагыз иде. Глэмпингның гади ял итү урыннан нәрсәсе белән аерылганы. Димәк, бу урман эчендә, нәкъ менә каядыр. Без Казаннан 60 километр ераклыкта, Балык Бистәсе районының Кама ярында урнашканбыз. Ул йортлар белән ял итү булып тора бит инде. Киләсең, йорт аласыңмы анда, палатка аласыңмы? Әйе. Чатырлар, сафари чатырлар оештырылган безнең глэмпинг территориясында. Безнең глэмпингта 9 сафари йорт бар. Һәм бу бик яхшы альтернатива инде бакчаларга, авылларга, кемнең авылы юк. Менә синең бар мәсәлән, син бәхетле кеше. Минем авылым юк, мин кая барырга тиеш? Бакчамда юк минем. Шуңа күрә минем өчен менә шундый урыннар бар. Авыл егетне кияүгә чыкмаган юк инде. Тугыз көн буе ит кыздырып, аннан соң кая барасың? Табибларга барасың, кимдергә шул итләрне. Ратификация турында әйттем. Өстәп Тагын әйтеп китим әле. Файдасы ягыннан әйттек бит инде имеш, шушы ял көннәрне миндә әйтеп китәсем килә. Исеменнән безнең глэмпингның исеме Халал резорт дип атала. Шул файдасы ягыннан безнең территорияда кагыйдәләр бар. Аларның инде эшәргә, тамак тартырга һәм инде исерек хәлдә булу рөхсәт ителми безнең территорияда. Рөхсәт ителгәннәре дә бик күп инде аларның. Шуңа күрә безгә килергә була. Бер нәрсә әйтеп китим әле. 90 елларда аны сез белмисез, мин хәтерлим аны. Менә шундый ялларны тегендә монда куеп бик уйнадылар. Менә шул вакытта безнең университетта чыгадыр ие. Һәр сессия вакытында мондый приказ. Конституция буенча фәлән көннәр ял көннәр дип игълан ителә. Беренче пункт. Икенче пункт. Барлык имтихан һәм зачетлар расписание буенча үткәрелә. Минемчә, хәзердә менә шулай дип куя кирәк. Ягъни менә бу теге туда-суда күчереп уйнаулар уку процессына комачаларга тиеш түгел. Сезнең фикер аңлашылды. Икътисад ягыннан моның берәр төрле йогынтысы була ала микән? Ул ялларны тегендә күчерденни, монда күчерденни, эш көннәре бар бу урында кала бит инде ул. Дәүләт эшли, хөкүмәт эшли, икътисад эшли дигән сүз бит инде бу. Бер төрле зыянын исәпкә алабызмы без аның? Шул вакытта булса дөресрәк булыр иде ул дип. Гомумән аның көннәре кыскармаса, яки артмаса, икътисадка әллә нинди йогынтысы булыр дип уйламыйм. Аннан соң ул бит инде менә безнең җитештерү өлкәсендә, җитештерү тармагында яллар нинди булуга карамастан, алар үзләренең графиклары буенча эшлиләр һәм ул яллар вакытында да продукция җитештерелә. Кешеләр, хезмәткәрләр шулай ук эшкә чыгалар. Шуңа күрә икътисад ягыннан монда әллә нинди үзгәрешләр булыр дип уйламыйм. Ә менә яңадан авыл җиренә әйләнеп кайтам инде. Авыл халкы вакытында кишерен, суганын, бәрәңгесен утыртса, бакчасын вакытында караса, әлбәттә инде гаилә икътисадына бу зуррак йогынты ясар дип уйлыйбыз. Шулаймы? Ял көн булса утырталаны, булмаса утырталаны. Утырта инде. Ләкин ул аны җайлап утыртачак. Бүген 3 сәгать эшләр, иртәгә 2 сәгать эшләр, шул арада балыкка барып килер, башка берәр төрле кунакка барып килер, глэмпингка да барып килергә мөмкинлек була. Һәм табиблар янына бармаячак. Анда элек ничек иде, берсе, икесе ял иттек, аннан өчесе дә ял итәбез. Аннар чыгабыз да эшкә 1-2 көнгә, аннар тагын алда яллар. Менә чыккан арада без чынлап эшлибез микән соң? Менә Шепшна укыйдыр ие. Дәрс керәдерик. Нормаль var. Я шунда тегендә монда йөреп, өмә оештырып шулай гына йөри идек бит инде бакса. Митинг капшыгадыр ик. Аларны үткәй тәрбия сәгать үткәрдик. Ә хәзер ничек? Анда ял. Чакырыкмы ни? Әйдә килегез митинг үткәреп алып дип. Килер. Ул ялда чакырсан аерым митинглар белән чыгарга мөмкин. Әйе. Ансың көттә тор. Җәмәгать сезнең игътибар иткәнегез бармы? Менә декабрь аен алыйк, менә яңа ел белән тәмамладык. Яңа ел җитте. Гыйнвар. 9, 10, 11 көн, ярты ай бер кайда бер нәрсә эшләми, буш.
Эшмәкәрләр өчен миңа калса бу бигрәк тә авыр чор. Кайдан да булса, чит илдән нәрсә дә булса, кайтартасы булса, әйтик шул ук Кытайдан инде, хәзер бик актуаль әйбер. Аннан соң Кытайдагы яңа ел кайчан тотына ул? Әллә февральдә, әллә кайчан шунда? Ярты айны эш яласыңмы, юкмы? Кытайлар юкка чыга бер заманны. Тагын кайтарта алмыйсың. Шуннан керәбез әрле-бирле март айына, 8 мартлар нәрсәләр белән, чәчәкләре белән бергә үтеп китә инде ул шунда. Май айына килдек, тагын 9 көн ел, ярты ай юк дигән сүз. Июнь, июль, август бүтән кеше отпускта, мен юк сау булыгыз. Бу бит инде бөтенләй дә башка сыймаслык әйбер, каян чыкты моның кадәр буш вакыт хәзерге көндә. Шушы темага кушылып кына әйтим, безнең Россиядә умумән безнең илебездә генә шул кадәр күп икән ул яллар. Бүтән бер илдә дә андый яллар юк. Нинди яхшы илдә яшибез икән без. Бездә өстәмәле безнең Татарстаныбызда үзебезнең 2 бәйрәмебез бар. Ул уразага әйтә. Аларга тимәгез. Мин үзебезнең бәхетебез турында әйтәм. Бу бердән һәм икенчедән, менә минем иптәш кызым, иң якын дустым Швейцариядә яши хәзер. Аларда декрет отпуска 4 ай. Әле ул аңа шунда сөенә, безгә. Безнең заманда бөтен. Безнең 3 яшькә хәтле утыралар. 1 яшь ярымга кадәр акча алып утыралар, аннары акчасыз, аннары әле тагын 1 елга аны озайтып була икән ул декрет ялын. Һәм бездә инде ял бәйрәмнәрдә. Ләкин минем әйтергә теләгән сүзем нинди, ул ялның аның сыйфаты әйбәт булырга тиеш. Ул теге әрле-бирле нәрсә шим икән дип, 40 градус салкында дер-дер өйдә калтырап утыру түгел, әйбәт иттереп, сыйфатлы иттереп ял итәргә. Мәсәлән, шул ук Швейцария минем танышым яши торган инде. Аларда якшәмбе көнне бер нәрсә эшләми. Бер нинди магазинда эшләми. Хәтта ки күп фатирлы йортларда унитазны да нитергә ярамый. Бәрәгендә казымыйлармы? Кышкыр булса? Ял көне юк. Якшәмбе көнне алар өчен менә изге, безнең өчен Рамазан бәйрәме шикелле. Һәм аларда магазиннар бер нәрсәләр эшләми. Алар бөтенесе гаиләләре белән сыйфатлы ял итәләр. Китәләр нигә? Табигатькә чыгалар, тауларга. Анда магазиннар эшли, анда кафелар бар. Үз гаиләләре белән тыныч кына, матур гына. Һәм шуңа күрә шушы ялларыбызны безгә дә матур иттереп, безгә әле мөмкинлектән файдаланып, чөнки алар бездә күп, Аллага шөкер, һәм аларны сыйфатлы иттереп уздырырга кирәк. Ялларында гаиләдә аерылышулар күбәймәсен өчен нәрсә эшләргә кирәк? Ничек итеп ялны файдалы айрым торырга? Дөрес. Эшкә чыгарга. Бу радикаль метод инде. Юк. Менә монда әйтелгән фикерне әйтеп кушылам. Монда сыйфатлы итеп, качественно наполнять свои выходные дисәң, әйбәт дөрес булыр инде монда. Бик аңлашлы. Заранее планировать итәргә кирәк аны. Ничек? Менә мисал нинди була? Кая барырга икәнлеген, план, прям конкретный план язырга. Балалар белән нишләп хәзер план кыра алабыз? Әниса нәрсә эшлисегез килә май айларында? Беренче вариант. Балалар укытасы килә. Май айында 4 көнгә кайтам. Так. Башта матабылыкны кабызам. Авылга кайтасыз. Ни кая барам инде? Матабылыкны кабызам, әйбәтләп су калын бөтен каткан җирләрне. Так. Хатын әле утыртмаган җирләргә әйбәт утыртып чыгабыз. Әлегә дә кирәк булса бу вакытта Алла бирсә, җир эчтә бакчага трактор кертәм тамыр тапкыр. Трактор аннан соң чыгам матабылга әйләнеп чыгам. Так. Тирис таратам. Тагы кирәкме? Кирәк. Әле вакытыбыз бар. Аннан соң эш биткәч ни эшлисез? Эш биткәчме? Мушаклан да юк. Бөтен нәрсәне әйтеп бетереп булмый. Бар аның мөшкиләте. Җәмәгать, яллар турында әлбәттә бик күп сөйләшергә була, ләкин шәхсән миннән сезнең барыгызга да бер генә теләк, барыгызның да яллары нәкъ менә Әнис абыйныкы кебек башлансын һәм Айдар әфәнде янына бармаслык итеп дәвам итеп, матур гына эшкә чыгарга язсын. Мине шәхсән 10 көнлек яллар куркытмый, сөендерә генә, чөнки кем яхшы эшли, шул яхшы ял да итә белә. Таяныр нокта һәр вакыт бар, шуны онытмагыз. Әйдәгез, бәрән тазырга.